В руки он идет спокойно, достаточно таки, особенно, то есть купаться он любит. Наталья Петрова үз тәрбиясендә яшәүче миләш чыпчыгы турында озаклап сөйли ала. Кошчык алар хуҗалыгына очраклы килеп әләгә. Урамда уйнап йөргән балалары табып алып кайта. Гуляли возле площадки, видим, что в стороне кто-то бегает. Сначала думали, что это какая-то мышь или что-то наподобие такого. Подошли, увидели, что птица какая-то маленькая. Бегала от нас. Мы ее поймали, я положил ее в рюкзак. Ну, с собой рюкзак взял. Менә 2 ел инде миләш чыпчыгын кечкенә баладай тәрбиялиләр. Ризыкны сайлап кына күбрәк баллы җиләк җимеш, ши ит, шикләүкне яратып ашый ул. Кәефе булганда кош сайрый башлый. Аның тавышыннан өй иши яңгырап тора икән. Кошның су кыйнырга яратуында яшерми Наталья ханым. Так, вот мы сейчас ему ставим емкость для воды, для того, чтобы он искупался. Сейчас попробуем. Так, айда, не бойся. Миләш чыпчыгыннан кала Петровлар йортында дубанос имән борын дигән кошта яши. Имән борын каты җимеш орлыкларын шикләүкне җиңел ватып ашый. Исеме дә шуннан килеп чыга. Бүген ул биредә тернәкләнү уза. Птичку эту мне привезли с Альметьевска, то есть через наших заинских волонтеров. Он у нас с начала июля пришел, совсем был плохой, то есть у него сломана нога, у него сломано крыло, то есть птица вообще даже сидеть не могла. Моңа кадәр Петровлар хуҗалыгында мәче башлы ябалакта яшәгән. Бу кошка карата Наталья Петрованың аерым мәхәббәт. Тернәкләнеп ябалакны иреккә җибәргәндә кошлар яратучы ханым күз яшьләрен тыеп кала алмый. Лети, моя милая, лети, чтобы все у тебя было хорошо. Я тебя очень сильно люблю. Петровлар йорты кечкенә зоопаркны хәтерләтә. Балаларын да шул мөхиттә үстерәләр. Аларда да табигатькә карата ихтирам хисе тәрбиялиләр. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.